Hayırlı günler. Barығызға да көп сәлемнәр. Kanalıma hoş geldiniz. Ефект To'qima degan hikoyaning 4-бүлеген o'qiyim. Рәхим итеп тыңлагыз. Язгөлем егет китүгә кабат үзен ялгыз хис итте. Ул әлбәттә шәһәргә килүенең сәбәбен ачып бетермәде. Чын дөресен әйткәндә, егет алдында көлкегә каласы килмәде. Аңа үзенең авылдан элеккеге егетенә үч итеп чыгып китүе, байлар тормышына кызыгуы көлке бер хәл булып күренде. Менә җүләр булган монда инде. Бер бай егетте ташлаганга шундый адымга бардым. Яраткан булса башкага өйләнмәгән булыр иде. Мин шул үземне яратмаганда кешегә үч итеп башыма җитә яздым, дип уйлады. Аннары исенә кабат роза чәчәкләреннән бал ясармын, ефәк тукырмын дигән сүзләр исенә төште. Юк, ул хәзер егетенә үч итеп түгел, ә үзе өчен тырышачак, үзе өчен бал ясаячак, ефәк тукыма тукыячак. Менә терелеп хастаханәдән чыксын гына әле. Бандитлар да аздан гына үлем тырнагына эләкми калуда кызны байлар эрешесеннән ваз кичтерә алмас. Ул эрешә артык мавыктыргыч, кызыктыргыч һәм җәлеп итүчән шул. Хатип белән Фәридә Казанда озак тоткарламады. Милиция кулына эләккән мышкының көтмәгәндә юкка чыгуы билгеле булды. Бу яңалыкны ишеткәч, Хатип иң беренче чиратта хатыны өчен курыкты. Шуңа күрә ул тиз арада Төркиягә кире китү җаен карады. Киткәнче Язгөлем янына хастаханәгә сугылды. Аның хәлләрен белешкәч, тумбочка өстенә 2 билет куйды. Берничә атнадан хастаханәдән чыгарсыз дип ышанам. Фәридә, сезне Төркиягә кунакка чакыра. Менә монда билетлар. Сезне Рун озата барыр. Акча юк дип борчылмагыз. Барсында Рун җайлар, аңа ышаныгыз. Ул начар егет түгел. Сез ни сөйлисез? Хатип абый, Фәридә апага рәхмәт әйтегез, мин бара алмыйм. Берәр сәбәбе бармы? Ничектер уңайсыз, болай да әллә никадәр акча түктегез. Табибка түләдегез, дарулар алдыгыз. Хатип кызны тыңлап торды да шактый таләпчән тавыш белән. Сез яшь кеше, дөнья көтәселәрегез алда. Шуңа күрә ныклап савыгырга, тазарырга кирәк. Сәламәтлек белән шаярмыйлар. Төркиянең җылы һавасы, җимешләре сезгә файдага гына булачак. Хәзергә сау булып торыгыз, диде. Язгөлем аңа каршы бер сүз әйтә алмый калды. Хатип барсын да килештек дигәндәй тагын бер кат саубулашты да ашыгып чыгып китте. Урын Язгөлемне хастаханәдән алырга барганда кызга ошарга тырышып, шактый ыспай киенде. Юлда машинасын туктатып, алт өстәге розалар алды. Ул палатага кергәндә кыз әзер иде инде. Кияү егетләре кебек киенгән Урынны күрүгә әлбәттә бик куанды. Чәчәкләргә күзе төште. Роза чәчәкләреннән бал кайнатырмын. Күңеленә шактый нык сеңгән сүзләр хәтеренә төште. Юк, ул бу ыспай бай егетнең дә корбанына әйләнмәс. Аңа инде бер бай егете бик шәп сабак укытты. Җитәр. Кызның үзе өчен чәчәк балы кайнатасы бар әле. Моңа ул бары тик салкын канлылык белән күрсәтеп кенә ирешә алыр. Язгөлемгә башка бу егеттән, бу роза чәчәкләреннән иңгән төсле романтик рух, нечкә хисләр ят хәзер. Урын уйга бирелеп киткән кызга кайсы яктан якын килергә белми тамак кырып куйды. Язгөлем кинәт шунда уйларына арынгандай булды. Ул егеткә чәчәкләре өчен рәхмәт әйтте. Аннары алар күптәнге танышлар кебек сөйләшә-сөйләшә егетнең фатирына юл тоттылар. Язгөлем баштан да барырга риза булмаган иде. Урын үзенең шәһәр читендәге йортында яшәвен, фатирының барыбер буш торуын әйткәч кенә тәвәккәлләде. Фатирга кайтуга кыз иң беренче чиратта әбисенә шалтыратып сөйләште. Аңа күп сүз сөйләп тормастан, үзенең исән-сау хәлләре әйбәт икәнен аңлатты. Әбисе сораулар яудыра башлауга юк-бар сүз сөйләде дә тизрәк трубканы куйды. Ролен уйнап бетермәде бит әле. Икенче тапкыр ул әбисенә Төркиягә китәр алдыннан шалтыратты. Анда исә үзенең берәр айдан соң гына авылга кайта аласын әйтте, кайгырып тормаска кушты. Әбисе белән сөйләшкәннән соң җиңел сулап куйган кыз башка бер хәл аны роленнән коры калдыра язды. Язгөлемне берничә сәгатьтән Урын кереп алырга тиеш иде. Кыз егетне көтеп телевизор карап утырганда ишек кыңгыравы шалтырады. Язгөлем
Urundur dip barıp açsa, busağa tübünde şahty şiber, kızgılt çeçleri biltiňinten zifa boýla kız basyp tura. Ýazgylym kübük tigi de optraşda kaldy. Ol işigini urun açar dip kütken kuresiň. Emme şiberki uzak opturanmady. Mine kimni tapgan eken urun. Bir artık jiri ýok. Min birinçisi hem soňgusy bolmagan kebek, sen de birinçisi tugul hem soňgusy da bolmassyň. Diýdi de kırt byrlyp büýük ukjeli tufliine tik basyp basgyçdan düşüp gitdi. Ýazgylym nikilerge niýelarga bilmi awzyny açyp basyp kaldy. Mine siňame, gara, bu urunny nindi şiber kız bar eken. Eli üz kadrin bik bile turganga da okşagan. Nişlepsiň ýigitniň anyň turunda bir söz de eýtkeni ýok. Kirisinçe bar ihtibaryn ýazgylymga berirge tyrşa. Üziniň uşatyny ara tire sizdirip goýa. Bu bay ýigitler bir şybykka tizilgen kuresiň. Hem şulay uýlady da kyzy kiligi hakynda urunga bitinli eýtmeske boldy. Tik anlary aralaryna şi kagaşga tilegen kişi kibik sizdi üze. Hem ýigit kiligi, urun, dustlaryň bilen sobullaşyrga unutmadyňmy? Kızlaryňny ýapaýalgys galdyrga gurukmaýsyňmy? Dip şaýartgan boldy. Nindi kızlar tagyn? Mene menim üzüme kirek kız ýanymda, dip ýazgylymyň kizgidegi şöwlesine türtüp görsetdi de, çumadanyna fatyrynda kalgan goý bir kiyimlerini alyp tygarga kirişdi. Artis, dip işinden gine uýlap goýdy ýazgylym. Hem başga söz gyýrtyp durmady. Wokzalga barga da wagt ýetgen idi indi. Uzun ýolga çygyp giter aldyndan ebisi işik ýanyna urundyk alyp otura. İşinden dugalar okup ala. Kız da mine şuşy gamelini kılmyşa işikni açarga basmady. Çumadan köterip turgan urunny gajeplendirip urundykka baryp oturdy. Ýigitke de şunu kişilerge işareledi. Urun karışmady. Aňa kız ne kuşsa, şunu işlew üzüne göre bir rehatlik bire başlady kebek. Bir neçe sekunddan tyň gana oturgaç, ikisi bir ýola turup fatyrdan çygyp gitdiler. Mene ol cennet. Mene ol rehat durmuş. Bu indi günahhanagine tugel. Bu kömürge barıp jitmesdey tyýylan şol wagtda kyzyktyrgyç, mawuktyrgyç da boýlar turmuşy reşesigine tugel. Üç katly villa kaşynda gana diňgiz buýuna düşerge irinseň, basseyni azrak jillenip kirim diýse, çeşekli kowaklardan gana turgan bakçasy. Ýazgylym bu rehat turmuşynyň her mezgilin köňüline siňdirip bardy. Ol munda ýirekli hem kadirli konak. Feride bilen ortak til tiz tapdy. Hatip tany öz siňlisi kebek ýakyn etdi. Aňa hatyna kim hüjüm etkenini bilmew tynçlyk bermedi. Ýazgylymny iňinde tutup, ol any özünçe saklady da. Kara işke şahit kızını küzetülerine, anı kulga düşürürge, yukka şıgarga tırışaçaklaryna şeklenmedi. Annar hatyny bilen kızını butawlaryna da gajeplenmedi. Alar koy sydyryaqlary bilen bir-birsiň hatirleteler. Mundan tyş göwde tizilişleri ýüzge de bir nikadar uşaganlar. Tagyn bir sebep bar. Üzünden 5 ýaşka kişirek urun bilen bir işik aldynda oýnap üsken malaýlar bitalar. Üse tişkeş eli şahty duslaşyp da ýerdiler. Anlara ýollary aýryldy. İkisi iki okuw ýurtunda bilim aldy. Hatip şetilge çygyp gitdi. Urun Kazanda kaldy. Hatip bir gaýtygynda şahty tawşalgan ýemsizlengen sakal üstürgen urunny tanymady. Balaşak dosty kilip kuşaklagaç, "Nindi isirigindi bu" digendi şitke taýpyldy. Urun aňa öpkelemedi. "Gafu, menili kişi duslar çagyna" diýdi de burylyp gidip bardy. Hatip ýürgende bir jilkesin azrak aska düşürüp atlagan dostun artyndan tanydy. Üzüniň any renjitүүne üzi uşamy artyndan gowy tutdy. "Urun, sen melle bu? Nu sen özgergensiň, tanyp da bolmaý özüňni. Nindi 60 ýaşlyk isirik babay diýip turam, öpkeleme, turusyny aýtkanga. Sen häzir näk şonday kıyafetde" diýdi. Hem urunny özü kuşaklap aldy. Kafeга kirip süýleşip oturdylar. Şunda alar bilen bir işik aldynda oýnap üsken Aliýanyň awariýaga uçrap birneçe aýlyk ölügini işitdi. Hatip şetilge gitgeç Urun bilen Aliýa bir-birsini ýaratyşyp ýüri başlaganlar. Gaýla kırırga da isep tutganlar eken. Emme bäxitsizlik şıragyp aralaryny aýyrgan. Dosty bu ýogaltyw bilen kilişe almy, özü turmuşdan vaz keşip ýaşy başlagan. Hatip ýuwatularynyň, ügütlewleriniň faydasy tidimi, elle indi dostunyň ýygyntysy şol kadar kişli boldymy? Şetilge gitip baruga Urun öz-özüň kulga aldy.
Югалту газабын җиңү җиңел генә бирелмәсә дә, моның өчен үзендә көч тапты. Иң беренче чиратта бар тормышын эшенә багышлады. Башта милиционер буларак үрнәк хезмәткәргә әйләнде. Бертуктасыз спорт белән шөгыльләнде. Аннары шәхси сакчы булып китте. Менә хәзер Хатип дустының күзләрендә балачак очкынын күрде төсле. Ул язгылымны егеткә охшаган сизми калмады, әлбәттә. Шуңа да Төркиягә икесен бер юлы чакырды. Бәлки парлашып китәрләр. Алиядән соң Рум кызларны үзенә әллә ни якын җибәрмәде. Бәлки, язгылым аның күңелен җылыта алыр. Диңгез суы ярларына сыйышмый. Дулкын ярга килеп бәрелә дә чигенә. Килеп бәрелә дә чигенә. Рунның да мәхәббәт хисе күңеленнән барлык дөньяны яулап алырдай булып талпына да, язгылымның битарафлыгына очрап, кирегә китә. Тынып кала. Дулкын күпек үк бирешергә теләми, кабат талпына. Егет өчен кыз үзенә күрә бер табышмак иде. Язгылым аны читтә күрмәде, шул ук вакытта якын да җибәрмәде. Күңелендә өмет уятып газапламады. Әйтерсең, кызга барыбер иде. Әнә ул Төркиягә килеп берникадәр вакыт үтүгә ниндидер тумышлары белән Казаннан булган кешеләрнең балаларын укытырга кереште. Кызның бу эшен Хатип белән Фәридә хуплады. Язгылым билгеле бер сәгатьләрдә татарларның өенә барып балалары белән шөгыльләнә башлады. Аның тырышлыгын күреп, ата-ана акчасын кызганмады. Язгылым үзе әбисе белән телефоннан хәбәрләшеп торырга онытмады. Гомумән, документларына бәйле мәсьәләләрне хәл иткәч, Язгылым Төркиядә калуына сөенеп бетә алмады. Тик Рум гына моңа риза түгел иде. Ул Казанны көннән-көн ныграк сагынды. Әмма кайтып китә алмады. Хатип командировкаларга еш йөргәнгә күрә, өйдә сакчы хезмәтен үтәде. Дәүләт эшлеклесе хатынын бары тик дустына гына ышанды, күрәсең. Очраклы гына хәл булгандырмы, бер вакыт базарда йөргәндә аңа Фәридәне күзәтәләр кебек тоелды. Аннары Язгылым диңгез буена төшкәч ике ирнең бик тә нык танышырга теләвен әйтте. Бәлки алар матур кызга кызыгучылар гына. Ләкин ирләрнең берсе Язгылым әйтмәс борын аңа исеме белән эндәшкән. Аз гына читкә киткән Рун якынлаша башлауга алар икесе дә тизрәк юкка чыктылар. Менә шушы әллә ни куркыныч тоелмаса да сәер хәлләр күзәтелү Хатипның булай да булмаган тынычлыгын бөтенләй бетерде. Шуңа күрә ул Урынны ярты ел алар белән яшәп торырга күндерде. Бер яктан егетнең үзенең дә биш куллап биредә калырга ризалашкан Язгылымнан арыласы килмәде. Икенче яктан Хатип сүзен тыңламый булдыра алмады. Диңгезгә якынрак килде. Аякларын җылы су иркәләде. Кояшта шактый кызарган, төз, озын гәүдәле, киң җилкәле егетне кымлыкта яткан берничә кыз күзләде. Рунның алар ягына борылып та карамавы ичләрен пошырды, күрәсең. Инглизчә нидер кычкырдылар. Егетнең игътибарын үзләренә җәлеп итә алмаганны аңлапмы, кабат эндәшеп тормадылар. Рун исә каядыр еракка караган килеш уйга чумган иде. Ул Язгылымның килеп басуын да сизми калды. Нәрсә, Казан күренәме әллә? Офыктан күзеңне дә алмыйсың. Егет сискәнеп китте, хәтта әле каушады да. Үзен салкын тотарга тырышып кулга алды. Әйе, күренә. Шулай бик нык кайтасың киләме? Бу бит минем җирем түгел, гөлем. Соңгы вакытларда Язгылымга шулай исемен кыскартып үз итеп эндәшә башлады. Минем үз өемдә, үз җиремдә яшәсем килә. Монда рәхәт, матур бер сүзем дә юк. Ләкин барыбер Казанга кайтасы килә. Китәрсең, сине бит берәү дә монда бәйләп куймаган. Менә дустыңа вәгъдә иткән вакытың бетсен дә чабарсың Казанга. Язгылым сүзләре тупасрак әйтелгәнгә ялып куйды. Соң иде инде. Авыздан чыккан сүз очкан кош диләрме әле? Бернишләп булмый. Рун исә кыздан берничә адым читкәрәк атлады да тагын офыкка карап. Кызык кеше син, гөлем. Минем туган җирне сагынуыма ачуланасың. Үзеңнең бер дә кайтасың килмиме? Дип сорады. Язгылым җавапсыз калды. Егет сүзен дәвам итте. Беләсеңме, бу җир, монда менә шушылай рәхәттә генә яшәп ятуыбыз тирә-юньдәге байлыклар миңа нәрсәне хәтерләтә? Бик матур төшне. Төштә дә бит әллә нинди хыяллар, тормышка аша әллә ниләр күреп бетерәсең. Аннары билгеле бер вакыт узгач күзеңне ачасың да төштәге берни дә, бер хәл дә чынбарлык булмаганны аңлыйсың. Монда да шул ук хәл. Мин бик матур төш күргәндәге кебек онытылып китәм дә, бер бәлне
Kabat üz haletime qaytam. Bu yer, baylyklar, üler birsi de meniki tugul bit. Ýatlarnyky. Biriге başgalar hoja, biz şitten kelgen gunaklar gyna. Menim hoja bolup ýaşaýsym kile, aňlaýsynmy, gülüm? Hatyp apy da, Feride apa da zarlanmylar. Birsi programmist, birsi diplomat bolarak munda üz kişiler, alarga kunak edip güne garamylar. Şulay anysy, emma şunu bilen, men alar kebek buldyra almam. Men kazanymda kebek özümni irekli, hoja edip tuýuk hisi her wagt gerek. Ýazgylym ýigitni aňlady da aňlamady da kebek. Ol biride özüniň kazandagyga garaganda akşany ýagşyrak işlewini isine düşürdi. Şunusy hak, ul da gymyrge ýeşerge galyrga jyňmy? Mene azrak maýa gyna tuplasyn. Başgalarga fatyr alyrlyk, öz eşin başlap ýiberilip akşa tuplap gaýtyrgy. Ýigitden aýryma bularak anyň hali matur tüşini kuresi kile. Şul hakda aýdasy kilip awyzyn açkan idi, gatyp kaldy. Başta öz gözlerine özü ışanmady. Alardan ýyrakda tugul urunga bir par kilip ýatdy. Ýazgylym eriniň kim ekenin bik tez tanıdy. Hatyn eriniň şeşleri bilen uynap, özün şaňa ýaratyp kagylyp idi. Birinji hem köňülin jerahatlegen mehabbeti Türkiýege koyan kilip çykkan. Göresim hatyny bilen ýalytyrga kelgen. Erdi any görüp aldy. Bir mezgil kütülmegen uşraşuga ışanmaýşalar, gözlerin ala almy gajaplanıp garap durdylar.